Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Дөрес тукланырга, иртәрәк йокларга ятарга. Диванда гына ятып, телевизор карап, ашау булса, шул чакта кеше арып килә эшкә. Узын яллардан соң эш көненә үзеңне ничек әзерләргә? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Озанда карга күмелгән баскычлар һәм ишек аллары барлыкка килгән. Бер кыз егылды бер көнне шушында. Бик каты кар. Аларны ни өчен чиста артмыйлар бу хакта Язрахман. Казан янында БТР йөри. Кырдан йөрсеннәр иде, лыжнядан түгел, башка җирдән. Ул чаңгы юл кая булса да бармы? Кем булса да аны тизедеме? БТР хуҗасы белән чаңгычылар арасындагы низакны Айзат Шаймарданов тикшерде. Яшел чыршы, кыш бабай һәм әйлән-бәйлән. Бу бәйрәмне инде күптән беләбез, бултырда килгән идек, безгә бу бәйрәм бик ошый. Раифа җирлегендә узган хәйрия чыршысыннан Рания Абдрахманова. Бүген Россиядә яңа ел каникуллары тәмамланулар быел нәкъ 10 көн дәвам итте. Иртәгәдән яңа елның беренче эш атнасы башлана һәм ул иң кыскасы булачак, нибары 3 эш көне. Димәк, яңа режимга күчү җайлырак булыр дип өметләнергә мөмкин. Белгечләр исәпләп чыгарган инде. Яңа ел төнендә россиялеләр 60 тонна оливье салатын ашап, бәйрәм каникуллары дәвамында миллиард шешә шәраб эчкән. Һәр икенче бала ким дигәндә 3 чыршы бәйрәмендә була. Тик мөгъҗизалы вакыт бетте, алда эш көннәре бу чакта кеше организмы зур стресс кичерә. Үзеңне беренче эш көненә ничек әзерләргә соң? Психолог киңәшләре алдагы репортажда. Бер шалтырый, ике шалтырый. Өченчесендә булса да уяну өчен организмны моңа алдан ук әзерләргә кирәк. Мәсәлән, төнге күңел ачуларны онытып, берничә сәгатькә иртәрәк йокларга ятырга. Иртән уянгач та шкафтан кичә бергә утырган иптәшләрең түгел, үтүкләгән киемнәрен чыгарга тиеш. Шуңа күрә аларны кичтән үк әзерләп куегыз. Эшкә җыену тынычрак узар. Эш режимына стресс кичермичә генә кайтыйм дисәң, дөрес туклануга күчәргә вакыт. Шампан шәрабы белән оливье салатын онытырга, яшелчә, җиләк җимеш, аш шулпа ашарга. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң организмны чистарту өчен шулай ук муенча керү әйбәт. Ул тәнгә сихәт бирә, арыганлыкны бетерә. Психологлар почтаны тикшерергә, яңалыклар укырга, хәтта компьютер уеннарын уйнарга киңәш итә. Алар баш миен эшләтеп җибәрә, игътибарлыкны арттыра. Физик активность булырга тиеш бик күп иттереп, без урамда чыгарга тиеш, идә генә диванда гына ятып, телевизор карап, ашау булса, шул чакта кеше арып килә эшкә. Спортчыннан да ярдәм итә дуслар, иртән йөгереп алырга, бассейнга яисә спорт залга барырга мөмкин, әмма артыгын кыланмагыз, чөнки организм булай да стресс кичерә. Һәркемнең үз серләре, үз кагыйдәләре бар. Гуляю с детьми, в парке ходим, стараемся на катки. Сафада, йөрергә кирәк. Лыжи, коньки, ватрушки, все. Эшкә чыккач та рекордлар куярга ашыкмагыз, коллегалар белән узган бәйрәмнәр хакында сөйләшеп алыгыз. Шул рәвешле 2019 елга күтәренке кайф белән керерсез. Айгөл Бәдретдинова, Алина Мусина, Илшат Мөхәммәтов, Азат Самигуллин, Яңа гасыр каналы. Башкала урамнары һәм юллары халык ташкынын кабул итәргә әзерме? Башта ишек аллары белән сукмакларны кар күмсә, соңрак салкын айткач аларны бузга әйләндерде. Аптыраган халык кулларына керәк калып, аны үзе дә чистартырга мәҗбүр. Җыештыру-җыештырмауны кем контрольдә тота? Иртәгедән шәһәрнең административ техник инспекциясе нинди эш көтә? Моны Язрахман күреп кайтты. Казанның Гвардия урамындагы баскыч чистартучы бу ир-ат урам себерүче түгел. Илья Гайнанов күрше йортта тора, карга күмелгән бузга каткан бу баскычны ул үзе көн саен диярлек чистартып тора. Обращался прошлый год, позапрошлый в мэрию. Быел узган елны шәһәр мэриясенә хатлар юлладык. Игътибар итүче юк, бу күперләр белән шөгыльләнүче оешма карамагында диләр. Тик монда килеп аны чистарткан кеше юк. Бу баскыч беркемгә дә кирәкми. Урам себерүчеләр дә кул селтәгән инвалидлар өчен булган өлеше дә кар астында, баскычтан өлкәннәр интегеп йөри. Мәктәп укучысы бер кыз егылды бер көнне шушында. Бик каты кар, ул көнне бик каты кар яуган иде. Ахыр кырыена басты да ул килеп төште. Йөрергә куркынычмы, таеп егыласызмы, ничек буны? Мин таймыйм. Балалар, әбиләр, тояла.
Тотынгыш керек, менә баскычка тотынгыш ясамаганнар. Менә булмый инде шуга. Менә булмай. Баскычларда яңа ел каникулларында чистартучы булмады ди казанлылар башкала буенча барсаң, андый урыннар шактый җыела. Миллениум күпер астындагы әлеге баскычтан халык шулай ук даими рәвештә йөри күргәнең ишаны. Монда салынган эзләр расы, ләкин шунысын әйтергә кирәк, аны шулай ук чистартмыйлар. Аяк асты тайга һәм инде монда кар салган, бердә инде йыгылу очраклары да бар. Бердә Дмитрий Шаров кечкенә улы белән аяныч хәлгә юлыга. Без улым белән еш җәяү йөрибез, нәкъ менә шул урыннан баскычтан төшәргә булдык. Ул таеп китеп, бетон корылмага башы белән бәрелде. Бәхеткә зур зыян килмәде. Тик ни өчен аны чистартмыйлар, мин аңламыйм. Куркыныч баскычлар хакында социаль челтәрләрдә дә күп язалар. Бауман урамындагы йортка килгән ханым 7 яшьлек баласы егылып иренә ярылуы турында хәбәр итә. Бүген без бу урынга барып баскычны тикшердек. Безне чистартканнар инде. Это скользко всегда, здесь никогда никто не убирает, никогда. Бу авиатөзелеш районы Светлана Козлова 2 ел арасында булган уртак арка белән хәл нәкъ менә баскычларны хәтерләтә ди. Монда шулай урам себерүчеләр кирми, аяк асты шугалак. Ты вроде бы идешь, вот более-менее. Башта барганда атларга була, тик аннары хәл катлаулана. Анда агып чыккан су аркасында без каткан. Монда йөрергә куркыныч. Мин биредә 40 ел яшим. Гомер буе бу хәлгә игътибар итүче юк. Мондай уртак территориялар чыннан да берсендә биләмәсендә түгел. Урам себерүчеләр, коммуналь хезмәт вәкилләре үзләренә артык эшне алмый. Бәхеткә быел ишек алларын гел тәртиптә тоталар дип сөенә халык. Таталар трактор чистарта бит. Йөрерлек инде булай. Йөрерлек менә карагыз, менә сукмакларны күрергән. Более-менее салгытны газда. Быел хәл яхшырды, хәтта озын яллар булуга карамастан карны вакытында чистарттылар. Әнә шундый ярым хуҗасыз баскычлар Казанның һәр районында да бар диярлек, димәк шәһәрнең административ техник инспекциясе өчен кайнар атна башлана. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Күп итеп яуган кар аяк астына гына түгел, баш өстендә куркыныч итте. Карап йөрегез. Йорт түбәләрендә озын-озын босынгеләре һәм кар кертләре. Аларны кем чистартырга тиеш һәм чистарталармы? Безнең төшерү төркеме иртәгә түбәләргә менәргә җыена. Башка яңалыкларга республиканың клиник хастаханәсе табиблары уникаль операция ясый. Бу очрак хәзер медицина дәреслекләренә кертерлек. Эш күрше Ульян төбәгендә башлана. Пациент Тәлгат Мусинның йөрәгенә операция ясаган вакытта 20 мм озынлыктагы стенд урыннан кузгала. Мондый хәл белән беренче тапкыр очрашкан Ульян табиблары ярдәмне Татарстандагы хезмәттәшләреннән таба. Инде баш миенә якынлашкан чит әйберне ничек алалар? Табибларның сөйләр вакыйгасы Тәлгат абыйның әйтер рәхмәте бар. Рәхмәт. Мен ышанганым Казанга. Инде бүген Тәлгат Мусин республиканың клиник хастаханәсе табибларына рәхмәт укый. Авыр хәлдә калган авырны бары тик монда гына кабул итәләр. Тәлгат абый үзе дә 40 елдан артык табиб булып эшләгән. Үзе Димитровград шәһәреннән операция бик тыныч узды ди. Деликатно. Бер артык сүзсез, артык движениесез. Мы можем увидеть нахождение стента в сифоне левой внутренней сонной артерии. Уникаль операция ясаган Казан табиблары катлаулы эшнең ничек барганын күрсәтә. Стенд, ягъни өзелеп калган 20 мм медицина инструменты кан тамырлары аша авыруның баш миенә таба якынлаша. Аны алу өчен кул астында булган барлык инструментларны эшкә җигәргә туры килде диләр. Мы сами понимали, что любая ошибка может привести. Безнең ниндидер бер ялгыш, аяныч хәлгә китерергә мөмкин булганын яхшы аңладык. Кул астында барлык инструментлар да бар һәм без бу эшне башкарып чыгуга ышандык. Операция катлаулы булса да, нибары 1 сәгать дәвамында бара. Бер атна дәвамында организмында металл кисәге йөрткән Тәлгат абый Мусинга чын мәгънәсендә бәхет елмая. Россиядә мондый операциягә барлык хастаханәләрдә алынмый. Казан табиблары башкарган эш чын мәгънәсендә уникаль булып санала. Дошли до сосудов головного мозга, то есть зашли. Аның кан тамырлары аша баш миенә үтеп кирдек. Аннан бу излеп калган кисәкне чыгардык. Ул гына да түгел, без күрше төбәктәге табиблар тамамламаган йөрәккә операцияны башкарып чыктык. Хәзер авыру тулысынча сәламәт. Ульян өлкәсе табиблары әлеге инструмент кисәге өзелү турында яшерми. Авыруга ярдәм итү өчен барлык көчләрен куйган. Бу аларның да уңышы. Инде бүген Тәлгат абый өенә җыена. Жергейсе бар. Мен шаңғыда жүрем. 5 шақырым келіне әр келіне мен жүрейдім. Литерат Нияз Рахман, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Олар кеше гомерен саклар өчен бар вакытын бирә, кешен куянна күп очракта үзен аямый. Татарстанның сәламәтлек саклау өлкәсендә зур югалту танылган анестезиолог Аркабаның анестезиология һәм реанимация бүлеге мөдире Кирилл Малыкин вафат. Меңләгән кешене үлемнән йылып калган табибның гомере 54 яшендә өзелә. Үз эшенең чын остасы, кешелекле, гел яңалыкка омтылучы табибны хезмәттәшләре бүген соңгы юлга озатты. Я хочу пожелать всем своим коллегам, а особенно моим учителям в профессии врача, профессии анестезиолога, всего самого хорошего, в первую очередь здоровья. Кирилл Малыкинның безнең каналга биргән соңгы интервьюсы бу. Анестезиологлар көнендә яздырылган. Табиб үз эше турында бирелеп сөйли. Катлаулы операцияләрдә пациентның авыртуын басып тора алган, операциядан соң да кеше гомерен саклаучы һөнәриясе ул. Аның эшчәнлеге, аның тырышлыгы безнең өчен бик зур үрнәк иде. 30 ел гомерен медицинага багышлый ул, 9 ел бүлек җитәкчесе. Хастаханәдә тәүлегенә уртача 100 операция ясала, елына 37 мең, һәм барлык бу хезмәтне Кирилл Малыкин җитәкли. 2014 елда ул Россия медицина тармагындагы иң югары бәя призвание премиясенә лаек була. Спас районыннан китерелгән пациентка ясалган операция өчен. Данный пациент поступил по линии санитарной авиации. Безгә пациент санитар авиация белән китерелде. Ашказан эшек трактында зур химик ялкынсыну булган иде. Операция садык пациентка наркозны нәкъ менә Кирилл Анатольевич биргән иде. Аның кул астында 25 табиб, 40 шәфкать туташы эшли. Ул мөдир булган чорда бу бүлеккә яшьләр күп килә, аларны өйрәтә, остазлары була. Бик белемле табиб и бик кешелекле җитәкче иде. Хезмәттәшләре хөрмәт итә, чөнки эшенең асылын белеп кенә калмыйча, яңалыклар эзләп, аларны еш куллана торган була. Учился сам. Һәр вакыт өйрәнүдә, эзләнүдә иде. Без дә аның белән бергә укыдык. Медицинада нинди генә яңалымнар кертелмәсен, нинди яңа препаратлар кулланыла башланмасын, ул барысын да белә, безгә дә җиткерә иде. Катлаулы операция, киеренке хезмәт, шуның тәэсиреме ул сәнгатькә гашыйк була, классик музыка тыңларга яраткан. Меңләгән кешенең гомерен саклаган, әмма авыру үзенә аяусыз була. Гөлназ Сәфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз салдагы минутларда. Казан янында БТР йөри. Кырдан йөрсеннәр иде, лыжнядан түгел. Башка жерден. Ул чаңгы юл кая булса да бармы? Кем булса да аны тизедеме? БТР хуҗасы белән чаңгычылар арасындагы низакны Айзат Шаймарданов тикшерде. Казан паркларында яңа ел программасы. Аксенов скверындагы татар музыкасы кичәсеннән Айгөл Бәдретдинова. КамАЗ буламыны кым шүлләрен туздырып, көндәшләрне артта калдырып финишка беренче килмәсә. Дакар ралли марафонының старт өлешендә үк безнекеләр лидерлыкны үз кулына алды. Гамәлдәге чемпион Эдуард Николаев финишка беренче килеп җитте. Легендар командага бормалы юллар, иксез-чиксез кымлыклар да комачауламый. Дакардагы мондый катлаулы старт тәҗрибәле узышчыларга да зур кыенлык китерде. 80 километрдан артык махсус участок җитди сынау иде. Алдагы этапта узышчыларны тагын да авыррак имтихан көтә. Махсус участок 342 километрны тәшкил итә. КамАЗлар пычрактан да, кымнан да курыкмый диләр, БТР чаңгычылардан куркабы. Казан җитендә хәрби транспорт БТР чаңгы юлын бузып йөри дигән хәбәр таралды. Бу техниканы Имәнлек урманына йөрергә чыгучылар күреп алган. Без хәрби машинаның хуҗасын таптык. Аңа БТР каян килгән, чаңгы юлын таптыймы ул? Айзат Шаймарданов ике як фикерендә ишетте. Монда 15 кеше сыя. Әмма рөхсәт ителгән буенча, категория буенча 9 кеше генә, 9 пассажир ала алам мин. Әйдәгез кригә. Крик. Менә ул социаль челтәрләрне шаулаткан БТР хуҗасы әлеге хәрби машинаны Илсур Заһидуллин үз йорты каршында Казанның Алтан бистәсендә саклый. Узган ел Липецкидан сатып алып кайткан. Ул монда машинада шикелле инде шулай. Армейский учредитель, что ли? Юк, булай бөтен нәрсә шулай. Барысы да канунга туры килә ди ул, документларын да күрсәтә. Права, это специальные права, свидетельство о регистрации. Илсур өчен хәрби машина маугы булса, җирле халык аңа шатланмый. Социаль челтәрләргә эләккән бу кадрларда ачык күренә. Кешеләрне йөртүче БТР чаңгычылар яныннан зур тизлек белән уза һәм чаңгы юлын бузып бетергән. Чөнки нәкъ бу урында Имәнлек микрорайонының кешеләр үзләре ясаган чаңгы юлы бар. Алар менә кырдан йөрсеннәр иде, лыжнядан түгел, башка жерден тигез кыр юлыннан. Беспредел, если честно. Чтоб ездили где дети, машины, да еще БТР.
пожалуйста, катайся, но не порт лыжню, то есть должен быть компромисс. Мен сізге сұрау берем, шул кішілерге де сұрау берем. Ул шаңғы юл қая болса да бар ма? Кім болса да аны тізеді ме? Кіші шаңғы жолда жүрер үшін стадионға шықсын. Стадионға мен кірмеймін. Кем хаклы да, кем гаепле? Бу сорауга юридик яктан җавап бирү катлаулы диләр. Административ кануннар нигезендә БТР хуҗасы бернинди дә закон бузмаган, ләкин мәсьәләне яхшылап карасаң, монда хукукларың белән явызларча файдалану күзәтелә. Бу бит урман гына түгел, бу уртак кулланылыштагы җирләр. Монда күп кешеләр йөри һәм аларга куркыныч янарга мөмкин. Күрәмсең, бөтен бәхәс тә кешеләр арасындагы мөгалләмәдә. БТР әлегә ремонтта, шуңа да әлегә чаңгычылар рәхәтләнеп шуала. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Кемдер булганны буза, кемдер матурлыкны үз куллары белән иҗат итә. Сынчы Фазыл Шәапов Зәй шәһәрендә бу яңа елга 27 кияти образ булдырган. Аларны ул кардан ясый. Аларның үзенчәлеге һәм ничек барлыкка килүен Илшат Аюпов күреп кайтты. Фазыл Шәапов Зәйдә 36 ел яши. Шәһәрдәге бик күп һәйкәлләрне ясаган кеше ул. Ә яңа ел бәйрәмен урак өсте дисәң дә була. 2 метр ярым биеклектәге Кыш бабай, Кар кызы һәм төрле әкият геройлары бизи шәһәрне. Материалында сатып аласы түгел. Иң практичный материал кар. Буздан да ясап була, но аның акча ягына килгәндә бик кыйбатлы әйбер. Кар инде үзенә күрә кар яуса, аяк астында ята торган материал. Оста ясаган сыннар Зәйне генә түгел, Әлмәт, Чаллы шәһәрләрендә бизи. Чит илләрдәге карнаваллар өчен дә эшләргә туры килә. Туниста мәсәлән улларны пенопласттан ясый. Барыбер иң рәхәте кар белән эшләү ди. Сыннар Зәй халкы күңеленә бик хуш килгән. Күзне шатландырып тора. Менә шәһәргә уже чыгу белән, бала белән прогулкага сразу күңелдә яңа ел хиссет барлыкка килә. Зәй шәһәрендә мондай әкияти сыннар бу елгы яңа елга гына да 27 дәнә ясалган. Читтән карап торганда алар шундый катлаулы инструментлар белән ясаладыр кебек. Ә чынлыкта останың кулында гап-гади көрәк. Рәсем сыннар ясау белән бала чактан мавыктым ди уста. Бокска йөреп алганнан соң сәнгать түгәрәгенә языла. Хәзер аның эшен яшь буын кызыксынып күзәтә. Это очень интересно. Он простым движением руки делает фигуру. Остаханәсе ясалган һәм булачак иҗат әсәрләренең макетлары белән тулы. Алар барысы да тормыштан алынган. Менә монда ул үзе хоккей уйный. Итеккә бау белән коньки үзебез ясаган. Кашаке, абыйның бүрәге. Хәзер шәһәрләр заманча гирлянда утлары белән бизәлә. Тик алар барыбер менә мондый шын әкияти бәйрәм рухы тудыра алмый. Мондый сыннар киләчәк буынны тәрбияли ди уста. Соңгы елларда үзләре эреп акканчы бер генә фигурында ватмаганнар. Зәйдән Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Кор көртләре өстеннән җилдереп үтү алар өчен берни дә түгел. Сноукайтинг белән шөгыльләнүчеләр каникулның соңгы көннәрен Казан читендәге киң далада үткәрә. Боровой Матюшина янында ил күләм ярышлар узды. Россия кубогы өчен 30 спортчы көрәшә. Суыктан курыкмаучы һәм ачы җилдән егәрлек ала белүчеләр турында Айзат Шаймарданов. Илья Турбаев монда иң яшь катнашучыларның берсе. Сургут спортчысын салкыннар да көндәшләр дә куркытмый. 16 яшь кенә булса да, сноукайтинг буенча дөнья чемпионы исемен яуларга инде өлгергән. Хәзер Олимпия җыелмасына эләгергә хыяллана. Папа с 2008 года сам занимается. Әти әлеге спорт туры белән 2008 елдан бирле шөгыльләнә. Миңа 12 яшь тулгач кайт бүләк итте. Шуннан соң минем спорт карьерасы башланып китте дә инде. Әйл Сурганиев, милләттәшебез Екатеринбург вәкиле, бер юлы ялда итәбез, ярышабыз да, Казан белән дә танышабыз ди. Новогодние каникулы. Казан минем иң яраткан урыннарымның берсе. Яңа ел каникулы менә шулай күңелле, файдалы итеп үткәрәбез. Мондый кышкы матурлыкта дуслар белән очрашып аралашу үзе нитра бит инде. Узыш маршрутына менә шундый ачык төстәге пирамидалар куеп чыкканнар. Ярышта катнашучылар шуларның һәр берсен әйләнеп үтәргә тиеш. Бу төп таләп. Һәркем финиш сызыгын беренче узарга тырыша. Мы проводим минимум 5 годов максимум. Безнең ярышлар серия формасында үтә, ким дигәндә 5, иң күбесе 15 узыш үткәрәбез. Күченашуларның һәр штрафлар туплана, кемнең 0 очко, шул беренче урында дигән сүз. Ярыш кырында җил көчле булган кебек, спортчылар арасында көндәшлек тә кискен. Чөнки бүген узышларның ахыргы көне.
монда зур физик әзерлек кирәк. Җилдән дә көчлерәк егәрлек алу өчен җилкәнгә дөрес юнәлеш бирү шарт. Во-первых, лыжи, это нужно всегда готовить их к заездам, это нужно их парафинить, чистить. Монда бит шул көчен дә күздә тотарга кирәк. Шуңа күрә чаңгыларны дөрес итеп майлыйбыз. Булай эшләгәндә каршылык киме, ә тизлек арта дигән сүз. Сноукайтинг буенча чемпионат Татарстанда инде 7-нче тапкыр уза, ә киләсе елда Россия кубогын оештырырга ниятлиләр. Лаеш районыннан Айза Шаймарданов, Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Бик күпләр каникулны гаиләдә якыннар янында үткәрә, ә тыңгы белмәсләр гадәти булмаган кызык хәлләрдән башка тора алмый. Маҗара эзләп күккә менүчеләр дә бар. Моңа гаҗәпләнмәстә идең, тик очучысына 70 яшь. Чаллыда яшәүче Илсияр ханым тормышын парашют белән сикерүдән башка күз алдына да китерә алмый. Биеклектән дә, очудан да курыкмаучы Кыю ханым турында Илдар Сафиуллин. Сикеру, ошу адреналин, монда курку хисенә урын юк. Бик күпләр әлеге гамәлне башкары түгел, хәтта күзәтеп торганда да калтырап куядыр. 67 яшьлек Илсияр ханым өчен тормышның бер матур мизгеле, аның 50 тапкыр парашюттан сикергәне бар. Настроение свое улучшаю этим. Кәйфемне шулай күтәрәм, кайчак күңел кырыла бит инде. Шул чакларда мин монда киләм. Һәм менә шушы 4 минут эченә сыйган аңлатып булмаслык ләззәт озакка җитә. Илсияр ханымны җирдә сеңлесе көтеп тора, парашют белән төшкәч, хис кичерешләре белән беренче булып аның белән уртаклаша. Первый раз переживала, сейчас уже как-то уже и пробую. Иң беренче мәртәбә аның сикергәнен күргәндә бик борчылайдым. Хәзер ияләштем инде. Шулай тиеш кебек дип кабул итәм. Күктә үземне кош кебек хис итәм ди Илсияр ханым, бер дә борчылмый, әле инструктор белән җир да суза. Когда пилотом, скажем, прямо делать нечего. Мы приземлимся за столом, поговорим о том, о сём и нашу песенку любимую споем. Берәүләр бөтен күк йөзенә җыр яңгыратканда Егор Высоцкий офок киңлекләренә карап хозурлана. Бу аның беренче сикерүе. Минзеләрдәге аэроклубка килеп күптәнге хыялны тормышка ашырга аңа хатыны тәкъдим итә. Настоящему мужчине надо через это пройти. Шын кеше мондый сынау аша узарга тиеш дип саныйм. Бу бик тә мөһим. Кыюлык та, тәвәккәллек тә кирәк. Беренче мәртәбә парашюттан сикердем. Күктә барысы да тыныч, шундый яхшы. Ә җирдә ни дисезме? Җирдә мине яраткан кешеләрем көтеп тора иде. Кайберәүләр өчен бу могҗизага тиң күренеш булса, башкалар шулай итеп үз-үзләрен сыный. Илсияр ханым хәзер инде төнлә дә сикерергә ниятли. Чаллы телевидениесе белән берлектә Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда узучы йөзләгән чыршы бәйрәмнәре тәмамлана, бүген аларга хәйрия чыршысында нокта куйдылар. Ул күптәнге традиция буенча Раифа гыйбадәтханәсе янында үтте. Монда ятим, физик мөмкинлеге чикле һәм сау-сәламәт балалар җыела. Инде берничә ел рәттән күрше-тирә авыл халкы да яратып йөри. Чыршы тирәсендә Кыш бабай, Кар кызы һәм башка кият геройлары белән күңел ачучылар арасында мәхәлләнең нәни ярдәмчеләре дә бар. Бәйрәмдә кунаклар өчен кечкенә ярминкә дә эшли. Ә балаларга тамаша ахырында тәмле бүләкләр тараттылар. Бу бәйрәмне инде күптән беләбез, былтырда килгән идек, безгә бу бәйрәм бик ошый, балаларга инде шул киләчәк бәйрәмнәрне күрсәтү өчен, белү өчен балалар белән һәрвакыт киләчәкбез. Ями Music Мәдинә Мөхәммәтшина, Нурбәк Батулла, Сәйдәш бию төркеме. Яңа ел бәйрәмнәрендә Казан паркларында заманча мәдәният кичәләре гөрләде. Табыннардан торып урамга чыгарга халыкны үзенчәлекле татар музыкасы чакыра. Күнеккән эстрада җырлары түгел, эксперименталь жанрлар. Казан паркларындагы Яңа ел программасы алдагы репортажда. Урамда минус 15 Сәйдәш бию төркеме күлмәктән биеп сәхнәне кыздыра. Башта салмак кына җыелган халык та кушыла аларга. Бу Ями Music инди лейблының элекеге резиденты, Чаллы музыканты Саид Улур. 13 ел рус телендә җырласа, хәзер татарчага күчкән. Чөнки татар эстрадасында инде 15 еллап берни үзгәрми ди егет. Заманча башкаруны олылар кабул итеп бетермәсә дә, яшьләргә ошый. Татар яшьләре элекеге татар яшьләре түгел. Чөнки тормыш үзгәрә, алгым үзгәрә, музыка үзгәрә. Татар, инглиз телләрендә заманча җырлар, биюләр, артистларга тамашачылар да кушылды, төрле интерактивларда, конкурсларда. Нурбәк Батулла кымдагына түгел, кар өстендә дә шәп кенә бии икән. Халык интерактивка сусаган ди ул. Бәйрәм көннәрендә уздырыла торган шундый бер чара, шундый бер яхшы сылтау, урамга чыгарга, әзрәк селкенеп алырга, табыннан китеп торырга.
Конечно же, или отханчы, лучше мында, совховада, аматор концерт корырга. Кешеләр күп килә. Русиячыларын күбрәк тыңлыйм, менә татарларында беләбез инде. Яшьләр. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Татар музыкалары паркларда Аллага шөкер уйный. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, кыска вакытта рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән сау булашам, матур кичләр сезгә. Илсия Бәдретдинова һәм аның интернациональ иҗат төркеме өстәмә концертлар белән кабаттан сездә. 8 февраль Түбән Кама, ДНТ, 10 Яршаулы Сарасадыкова, 19-20 февраль Казан филармония. Бер сәхнәдә 5 төрле Илсия, әле мондыйның булганы юк иде. Яңа программа Күңел куша. 8-917 286 73-71. Игътибар! 13 февральдан 24-на кадәр Мунча Таш эстрада театры Казанда 12 концертлар залында Телсез авыз дигән өр-яңа тамашасын күрсәтә. Безнең тамашаларда кабат күршик. В автоцентре Марка на Чуйкова летние цены на автомобили Nissan. Успейте взять свой Nissan по цене прошлого лета. Звоните 4 пятерки, 3 единицы. Алан Клиник. Лечение геморроя без операции. Скидка на прием 50%. В компании Screen распродажа жалюзи 245 1505. Все виды лазерной коррекции зрения. Клиника Кузлер. 295 94 40. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясе сезне яңа ел белән котлый һәм шул уңайдан аш бүлмәсенә 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт адресы буенча рәхим итегез. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта чыгышта аязучан болытлы һава. Температура 17 градус. Республикабызда антициклон тәсирендә явым-төшемнәр кими, температура төшә. Иртәнге һәм төнге сәгатьләрдә урыны белән 29 градус вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк-көнчыгышта 13 градуска кадәр салкын. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелеевскида алмашынучан болытлы һава. Температура үзгәрми. Әлегә шактый салкын булса да, атна ахырына температура күтәрелә. Ә чәршәмбе төньяк-көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта һава шартлары уңай саклана, 13 градуска кадәр суык. Көньяк-көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә алмашынучан болытлы һава. Җил көньяктан талгын, урыны белән көчәя. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук кар явачак. Температура -15 градус. Әгәр дә күңелдә кояш булса, язга кадәр күпме вакыт калганы мөһим түгел диләр. Яхшы кәеф телим сезгә. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Фаранты клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 2 192 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Татарстан Республикасы мөселманнар диния нәзарәте каршындагы хәләл стандарты комитеты контролендә чыгарыла торган хәләл продукция җитештерүче җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять дуслык итешкәртү предприятиесе сезгә эконың яңа линейкасын шулай ук сәламәт сәүдә маркасы астында премиум класс эшләнмәләрен тәкъдим итә. Башкалабыз Казанда кар явачак, температура 11 градуска кадәр. Көньяк-көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.